Каурый мамык кебек йомшаксың, туган телем, ана телем син. Меңәрләгән телләр арасында йөрәккә май булып ятасың. Саклый халкым сине күңелендә, ерак Кытай, Япон илендә, Америка, Австралия, Лондон сөйләп тора татар телендә. Миллионлаган татар халкым минем шәшелеп яши җирнең йөзендә. Милләтемнән калган мирас итеп саклый алар телне үзендә. Тик ни хикмәт, татар авылында, мәркәзебез данлы Казанда, ишетелә бүген чит ят сөйләм, биек татар теле булганда. Заманага ияреп ана телен онытып бара бала чагалар. Аларга кушылып әби-бабай үз телләрен читкә кагалар. Югалтуы җиңел, табуы нәрсәне дә авыр тормышта. Бер югалтсак ана телебезне, табылмас ул, күпме тырышма. Соңга калмыйк, телебезне җуйсак, хөрмәт бетәр телсез кавемгә. Теле юкның иле дә юк диләр. Истә тотыйк шуны гомергә.